кешегә яшь чагында үзенең бар сәләтен ашарга мөмкинлек бирелгән булса, ул кем булыр иде икән? Кайсы һөнәрне сайлар иде икән? Шагыйрәме, язучымы, әллә соң табибме? Хәер, кайсы гына һөнәрне сайласа да, ул үз эшенең остасы, таланты белән танылыр иде. Ә безнең өчен ул барыннан да бигрәк якташ язучыбыз, шагыйрәбез, китап сөючебез Фәрида апа Шакирова. Елда Балташ район газетасы редакторы Рифкат Сирай Фәрида апа Шакированы редакцияга эшкә чакыра. 20 ел дәвамында биредә хатлар бүлеге мөдире һәм җаваплы әсәр катиб эшен башкара Фәрида апа. Еллар үтә бара. Шулай да Фәрида Шакированың үткен каләме, аның тиңсез киңәшләре, фикерләре өчен райондашларыбыз бу көндә дә бик хөрмәт итәбез. Шушы чорда аның күп кенә шигырьләре, хикәяләре, юморескалары, уйлануларын чагылдырган публицистик язмалары Татарстан яшьләре, Идел, Ватаным Татарстан, Шаян һәм башка басмаларда дөнья күрә. Шигырьләре коллектив җыентыкта нәшер ителә. Фәрида Шакирова инде өлгереп җиткән иҗатчы буларак хикәя, повесть кебек зур күләмле чәчмә әсәрләр иҗат итүгә алына. Тормышны тирәннән, төпкеленнән белүе, кешеләрне яратуы аңа зур уңышлар китерә. Әсәрләре укучылар тарафыннан яратып кабул ителә. Аның әсәрләрендә гыйбрәтле кеше язмышлары, нечкә психологик кичерешләр белән үрелеп барып, йөгерек матур тел белән мавыгып укый торган итеп сурәтләнә. Гыйбрәт һәм сабак алырга өнди. Әнә шундый әсәрләре 2002 елда Күңел ярларында Ак дулкын исеме белән аерым китап булып басылып чыкты. Сизгер, нечкә күңел кичерешләре аша акыл куәте, яшәеш гаме белән сугарылган лирик һәм фәлсәфи шигырьләре, чәчмә әсәрләре белән бергә тупланган 2012 елда Бәгырьдән тамган моңнар исемле җыентыгыда укучы хөкеменә тапшырыла. Фәрида апа кебекләр турында аның күңелендә яз ярсу диләр. Кышкы көннәрдән соң көтеп алынган язгы һава һәр көнгә тансык. Менә шушы язгы сулыш аның иҗатында бөтенлеге белән. Аның һәр тамчысы укучыга күңел җылысы бирә.